Иртә таңда бер уй килде башка. Йокымны да тәмам качырды. Заманасы безнең начар түгел, әмма сәер диеп табылды. Авыл җирен бүген танып булмый. Таңнары да башкача. Малның көтүләргә чыгып барган, тавышы да чыкмый булганча. 100 абзарга 8 сыер калды. Иң күбендә 100 баш сарыгы. 10 йортның да берсендә генә чабып йөри 2 тавыгы. Урам тынган, күрше күлән йөрми, дус туганы тапмый минутын. Ни эшли икән, шайтан яшьчегеннән күз ала алмый утыра шыпыртын. Яңалыгын тыңлап, нәтиҗәсен үз алдына ясый утырып. Кара көннәр җитте, әйдә ирем, куйыйк ди базны тутырып. Әллә нинди ширдән курка имеш, әшен барда баскан ялкаулык. Татар хатынының башларыннан күптән инде төшкән ак яулык. Кайда киткән үмә йөрешүләр, кич утыру таңга кадәрле. Шул вакытлар бик нык сагындыра, шул чаклары безгә кадерле. Кибетенә чыккан арада да сүзен кушар кеше табылмас. Авызында маска дигән чүпрәк, гомердә әйтерсең салынмас. Ачыла ул, өйгә генә кайткач, гайбәт. Шуны күрдем, башкасын, тәмам начарайган, төсе киткән, авырыймы, Алла сакласын. Йөрмә бүтән, өйдә сал ипине диеп тирги башлый иредә. Субханалла, шау-шу кибетләрдә тынлык басты, юктыр кеше дә. 3 йорт сайын япкан тәрәзәле өйләр баскан, ятим шикелле. Кешерткәне миннән биек үскән, кире кайтулары икеле. Заманабыз бигрәк сәер безнең. Кеше күрми дөнья куабыз, әмма бармы аның кызыгысың? Шушы хакта, дуслар, уйлагыз.